إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين Барча мактаулар, данлаулар Аллаһ Субханаһу ва Таалагә генә тиешле. Без аны гына мактыйбыз, аннан гына ярдәм сорыйбыз, аннан гына ярлыкауны ялварабыз. Нәфселәребезнең бозыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан Аллаһ Субханаһу ва Таалагә генә сыенабыз. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга күндерсә, аны һичбер кем адаштырмас. Кемне адаштырса, аны һичбер кем туры юлга күндерә алмас. Шаһитлык бирәм, Аллаһтан башка һичбер иләһ, гыйбадәт кылына торган, табына торган зат юк, ялгыз ул, аның тиңдәше юк. Һәм шаһитлык бирәм, Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм аның колы һәм илчесе. Аңа, аның әһле бәйт якыннарына, сәхабәләренә, тәбигыйннәргә һәм аларның юлын дәвам итүче барча мөэмин мөселманнарга Аллаһның рәхмәте һәм мәгъфирәте булса иде. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән: Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Иннәд-динә индаллаһил ислам. Аллаһ Тәгалә әйткән: Аллаһ Тәгалә кулларына, мәхлукларына разый булган һәм шушы нәрсә белән, шушы дин белән пәйгамбәрләрен җибәргән һәм аннан башка кабул ителми торган дин ул ислам дине дигән. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә безне ислам өммәтеннән, мөселманнар өммәтеннән кылды. Һәм без мөселман булганга күрә җомга намазларына әлхәмдүлилләһ җыелдык. Һәм безнең исламыбыз дөрес, камил рәвештәме, юкмы икәнен инде һәрбер кеше аны уйланырга тиеш. Ә инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хәдисендә исламны дөрес аңлау турында мондый сүзләр әйткән. Абу Хурайра радыяллаһу анһудан китерелгән хәдистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Мин хуснил ислами мар'i таркуху ма ла я'них." Кешене кешенең исламны дөрес итеп аңлавыннан яки кешене исламының яхшы булуыннан дигән ул аңа кагылмаган нәрсәләрне калдыруы дигән. Аңа кагылмаган нәрсәләр белән шөгыльләнмәү. Менә шушы кыска гына сүзләр эчендә, әйме, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм киң мәгънәне бу дөньяда да, ахирәттә дә кирәкле булган, бәхеткә илтә торган мәгънәләрне безгә аңлатты. Һәм бу хәдис исламның яртысын тәшкил итә. Чөнки ислам ул нәрсәдер эшләү яки нәрсәдер эшләмәү. Бу хәдистә инде үзеңә кагылмаган нәрсәләрне эшләмәү, аннан ерак булу турында сүз бара. Кешенең үзенә кагылмаган нәрсәләр белән шөгыльләнүе көчне көчен бушка әрәм итү һәм иман зәгыйфьлегенең билгесе. Бу дөньяда кеше башка кешеләр арасында яши. Алар белән төрле күп санлы мөгамәлә мөнәсәбәтләргә керә. Мөселман һәр кылган эше, һәр яшәгән сәгате, һәр әйткән сүзе өчен җавап бирәчәк. Икенче яктан, кеше үзен чорнап алган бөтен нәрсәне белән дә шөгыльләнсә, бу аның фарызларын һәм үзенең өстендә булган җаваплыкларын үтәвенә комачау итәчәк. Шуның нәтиҗәсендә ул бу дөньяда да, ахирәттә дә шелтәләнәчәк. Әнәс ибн Малик рахимахуллах сөйләгән, сәхабәләрдән берәү үлгәч, аны җәннәт белән шатландыралардыр дигән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бу сүзләрне ишеткәч әйткән: "Әвәлә ядри фәләаллаһу тәкәлләмә фима ла яънихи ау бахила бима ла янкусуh." Син моны белмисең. Бәлки ул үзенә кагылмаган нәрсәләр белән шөгыльләнгәндер яки үзендә артыгы булган артык булган нәрсәдән артыгы булган нәрсәдән саранлангандыр дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйткән: Бихасби имриин минәш-шәрри ма яҗһалу мин нәфсихи ва ятакаллафу ма ла яънихи. Ягъни кешегә начарлык буларак җитә ди. Ягъни үзе белмәгән һәм үзенә кагылмаган нәрсәләр белән шөгыльләнүе дигән. Ягъни кешегә начарлык буларак күп әйбер кирәкми. Әгәр ул үзенә кагылмаган һәм үзе белмәгән нәрсә белән шөгыльләнсә, аның зыяны кешегә җитә дигән. Шуңа күрә мөселман инде үзенең үзе үтәргә тиешле булган нәрсәләр белән шөгыльләнергә тиеш. Ягъни бу дөньяда да, ахирәттә дә файда китерә торган эшләргә үзенең игътибарын җәлеп итергә һәм шуның белән мәшгуль булырга тиеш. Һәм файдалырак булганнары белән шөгыльләнергә тиешле. Әгәр дә без игътибар итсәк, ягъни әһәмиятле, кирәкле булган гамәлләргә, алар инде файдасыз гамәлләргә караганда бик әз. Һәм кеше шуны аңласа, һәм шушы үзенә кирәк булганын гына эшләсә, ул бик күп зарарлы һәм гөнаһлы эшләрдән котылачак. Һәм ул шулай эшләсә, бу аның исламны дөрес тотуын, иманының ныклыгын, тәкъвалыгы дөрес икәнлеген күрсәтә. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән: "Иза ахсана ахадукум исламуху", әгәр ди сезнең берәрегезнең исламы иң яхшы рәвештә булса ди, فكل حسنة يعملها تكتب له بعشر أمثالها إلى سبع إلى سبعمائة ضعف وكل سيئة يعملها تكتب له بمثلها. Әгәр сезнең берәрегезнең исламы иң яхшы рәвештә булса ди, ул эшләгән һәрбер яхшы эш өчен уннан җитмешкә кадәр, ә һәрбер начар эш өчен бер генә эш язылачак дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйткән. Имам Малик рахимахуллаһ сөйләгән, бер вакыт кешеләр Лукман алейхиссәламнән сораганнар, бу дәрәҗәгә син ничек ирештең дип. Һәм ул әйткән, мин гадел идем, әманәтне тапшырдым һәм миңа кагылмаган нәрсәләр белән шөгыльләнмәдем дигән. Аллаһ Тәгалә үзенең бәндәләренә шушы үзенә кагылмаган нәрсәләрдән ераклашуны бирсә, ул инде бик зур нигъмәт. Аллаһ Тәгалә белән мәшгуль булган йөрәк, ул инде үзенә кагылмаган нәрсәләрдән читләшә. Аллаһ Тәгаләне күргән кебек гыйбадәт кылучы, Аллаһ Тәгалә якынлыгын тоючы кеше инде үзенә кагылмаган, аңа кирәк булмаган эшләрдән ерак була. Хасан әл-Басри рахимахуллах әйткән, Аллаһның үз бәндәсеннән борылуының билгесе ул ди аның бәндәсенә кагылмаган эшләр белән шөгыльләндерүе дигән. Һәм нинди эшләр кагыла безгә име, ниндиләре кагылмый. Кешегә инде тормышны тәэмин итү өчен кирәк нәрсәләр, ашау, эчү, киеме, яшәү урыны һәм башкалар ахирәттә котылуга китерә торган мәсьәләләр кешегә кагыла. Ә калганнары аңа кагылышлы түгел. Мәсәлән, дөнья кирәк-ярагының зарури булганыннан артып киткәне кешегә кагылмый дип санала. Моңа инде байлыкны күбәйтергә омтылу, дәрәҗә яуларга тырышу, кешеләрнең үзен мактавын сөю һәм башкалар шундый нәрсәләр керә. Әгәр кеше шушы нәрсәләргә омтылса, ул инде үзенә кагылмаган нәрсәләр белән шөгыльләнгән була. Ә инде кешегә кагылмый торган нәрсәләр, ягъни кешегә бу дөньяда да, ахирәттә дә файда китерми торган хәләл булган нәрсәләр. Ягъни тыелган нәрсәләр турында инде әйтеп торасы да юк. Харам булган нәрсәләрдән инде мөселман һичшиксез сакланырга тиеш, аннан ерак булырга тиеш. Ә инде кагылмый торган гамәлләрдән хәләл булган килеш тә Бу дөньяда да, ахирәттә дә файда китерми икән, аннан ерак булу яхшырак. Мәсәлән, уеннар, мәзәкләр һәм башка нәрсәләр. Болардан боларның артыгыннан баш тарту инде яхшырак санала. Чөнки кеше артык шушы нәрсәләр белән шөгыльләнсә, аның кадерле булган вакыты әрәм була. Ә инде кеше вакыты өчен ахирәттә җавап бирәчәк. Шуңа күрә вакытыбызны файдалы якка юнәлсәк, кешегә инде бу дөнья өчен һәм ахирәт өчен файда китерәчәк ул әйбер. Һәм шулай ук мөселман инде артык сүзләр сөйләвенә дә сүзләр сөйләү дә аңа кагылмаган нәрсәләргә китерә. Чөнки кеше артык күп сүз, сүз сөйләсә, ул аны харам сүзләр әйтергә китерәчәк. Ягъни кеше күп сөйләсә, ул инде аны менә шушы гөнаһлы сүзләргә, гөнаһлы сүзләр әйтергә мөмкин. Шуңа күрә мөселман тавыш гаугадан, бәхәсләрдән качу хас. Яни мөселман кеше бу әйберләрдән ерак булса, аңа инде үзенең дине өчен яхшырак булып санала. Бер вакыт Муаз радияллаһу анһу пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләмнән сораган: "Я Аллаһның илчесе, без сөйләгән нәрсәләребез өчен соралачакбызмы?" дигән. Һәм шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйткән: "Фәкиләткә уммук я Муаз, ва һәл якуббун нас фин-нари аля вуҗухихим ау аля манахирихим илля хасаиду әлсинәтихим." Анаң синнән мәхрүм булсын. Ягъни аптыратуны белдертә торган сүзләр әйткән пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм һәм әйткән: "Я Мугаз, кешеләр гайбәт сүзләрдән башка, ягъни телләре белән хасил иткән, телләре белән кәсеп иткән сүзләрдән башка җәһәннәмгә йөзләре белән ыргытылмыйчаклармыни дип әйткән. Шулай ук башка икенче бер хәдисендә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән: "Кәламу ибн Адам алейхи ла лаху." Адәм баласының сүзе ул ди аңа каршы дигән. Илля әл-амра бил мәгъруфи вән нәһья анил мункари вә зикраллаһи азза вә җәллә. Яни кешене әйткән сүзе аңа каршы ди, иллә мәгәр өч сүздән кала. Беренчесе ул яхшылыкка чакырудан башка, ягъни кеше яхшылыкка чакырса гына ул сүзләр аңа аныкы булачак, әмма аңа файда китерәчәк. Икенчесе ул бозыклык, начар нәрсәдән тыйса, һәм өченчесе Аллаһны зикер итсә. Ә калган сүзләр инде кешегә каршы булачак. Аллаһ Тәгалә инде һәрберебезгә дә үзенә кагылган нәрсәләр белән шөгыльләнергә насыйп итсен, динебезне өйрәнеп, аны камил рәвештә тотырга насыйп итсен, безгә кагылмаган нәрсәләрдән ерак булып, аның белән мәшгуль булудан Аллаһ Тәгалә безне сакласа иде. Ва акулу каули һаза ва астагфируллаһа ли ва лакум ва лисаири җәмәгатил муслимин иннаху һувал гафурур рахим аль-җаввадул карим ас-сами'уд дуа.